Кирәкми. Шунда чәйләрмен. Әй, Алла, капма-каршы утырырга, чәй эчәргә кеше дә булмасмы инде, ә? Даруларыңны эчтеңме соң әле? Әй, эчәсем онытып куйган эш бар. Эчеп килим әле. Килерләр, килерләр. Киләбез дигәч килмичә калганнары юк бит. Менә синең ичмасам килер кеше була. Килер кеше булмагач кыен инде. Кошларның тамаклары туктыр, әйдә, киләбез, чәй эчеп алыйк әле. Әйдә, алайса. Бер-ике генә җан тоек. Әйдә. Иртәнге боткага кадәр байтак вакыт бар әле, әйдә, эчеп алыйк әле. Минем атымны ишеттеңме соң әле? Теге атнаны уйлап Хәдичәнең пенсиясен килеп сораганнар ди. Энесенең кызы димме соң шунда? Ай, бик каты тавыш куптарганнар ди. Ышанам, ышанам. Акча дигәндә килерләр, килерләр. Ой, булды. Иртәнге ашка хәтле утырып, азрак көтеп торыйк инде. Әйдә. Туганмысыз, красавицалар? Кәефләрегез ничек? Әйбәт кенә йокладыгызмы? И, безнең Аксинәбез Каратүскәй. Йокладык, йокладык, йокының тирән бирәбез без. Мәгез әле. Менә Маһинур апам белән парлашып урлап ятабыз инде без. Әйнәр Асылбикә апа, давлениең көчәйгән әле синең. Үзең хәлләр ничек соң, кызым? Әйбәт кенә. Бүген дежурдасызмы? Әйе, мин бүген. Бик әйбәт эшлисең булгач. Я, ничек минем дәүликеләрем? Кызларныкы кебек. Асылбикә апа, таблеткаларыңны эчтеңме? Әйе, каптым, каптым, кызым. Эчтем, рәхмәт. Әйдә, Мәхнүр апа, синекендә үчәйек әле. Кунаклар көтә иртәдән бирле. Күтәрелгәндер, сизеп торам инде аныкын. Эй, син, Асылбикә, гел барышлар кебек инде, күзгә карап бераз диагноз куясың. Күтәрелгән, Маһнур апа. Болай булмый. Тагын шул килмәгән кунакларың өчен борчылдыңмы? Бер дә борчылма. Менә мин дә бу атнаны әни янына кайтам дип план корган идем, барып чыкмады. Менә шулай инде ул. Кеше меңне сагышлый, Алла берне багышлый дигәндәй. Бер дә борчылма син. Килерләрме, кызым? Менә әйтте диярсең, менә бүген үк килеп чыгарлар. Эй, рәхмәт инде, кызым, рәхмәт. Килерләр дигәч, бик рәхмәт, кызым. Ярый, Маһнур апа, тагын бер кат синең давлениеңне үлчәп чыгармын әле. Менә хәзер иртәнге аш вакыты да җитәдер. Әйдәгез, ашлап, чәйләп алгач, рәт кереп китә ул. Әйдәгез, Рәхмәт, әйдәгез. кызым, рәхмәт. Әй, мин әйтәм, бигрәк тә әйбәт инде безнең Алсиябез, диде Маһинур. Һөнәре дә үзенә килешеп тора бит инде. Өлкәннәрне ярата. Безгә карата бигрәк сабыр инде. Мин әйтәм, үзенә бер тиң пар да тапса, менә шәп булыр инде, әйме? Эй, Асылбикә, кияүгә чыгып кем рәхәт күргән? Болай ичмасам, тыныч башы, Тыныч кылабыз. Ял итисең әле син, туктале. Нигә бөтен кеше кияүгә чыгып, бәхетсез буламыни инде? Менә әгәр синең улың булса, өйләнми чишелсә, нәрсә дип әйтер идең? Сиңа кем әйтте соң әле минем улым юк дип? Минем улым бар. Иде. Иде? Әйе. Икенче иремнән таптым. Беренче иремнән бала булмады. Эй, Асылбикә, син мине ике ирдән чыккан ди торгансыңдыр инде. Беренче ирем мотоцикл белән капланып үлде. Бәләкәй генә эчтә солты дуамал иде. Шул мотоциклына атланып чыгып чаба торган иде. Артыннан кычкырып калдым. Йөрмә, чыкма дидем. Чыгып чабып, мотоцикл белән карак булды. Ә икенче ирем, беренче йөргән егетем иде. Хатыны үлгәч, кырыема килде. Гомер буе сине оныта алмадым дигәч, чыктым инде. Әйбәт кенә яшәп киттек. Тик күңелем нигә дисә тыныч булмады. Нәрсә белсә булыр кебек тоелды. Югалтырмын дип уйладым. Кызыбыз туды, улыбыз туды. Шулай бик рәхәтләнеп кенә, күңелле генә яшәп ятканда, ирем яман чир белән чирләп, ун ел урын өстендә ятты. Карадым. Күзләренә карап саргайды инде мескенкәем. Юк, юк, сөйләмә әле, сөйләмә. Мин бит сине уен-көлке белән яшәгәч тә инде. Һи, уен-көлке белән яшәргә шул ирем өйрәтте инде мине. Димәк, юктан да кызык табып, шул хәтле рәхәт яшәдек. Гомере генә кыска булды шул җанкаемның. Ә улың? Улым, улыммы? Кечкенәдән өстәлдәге ризыкны да сорамыйча ашамый торган иде. Үсә-үсә, юньсез иптәшләргә иярде. Аннан соң кеше өйләрен басу дисеңме, аракы эчү, тәмәке тарту, тотышлы уеннарда уйный башладылар. Участок милициясе безнең өйдән китеп тә тормады инде. Ахырда Себер якларына чыгып китте. Шунда өйләнгән дип ишеттем. Озак эзләдем, хатлар язып карадым. Бер хәбәр дә булмады. Җиде елдан соң хатыныннан хат килде. Бик нык елап, каргап язган. Эй, аның барысын да сөйләсәң, исең китәр дә инде. Шунда йөргән иптәшләре кадап үтергәннәр улымны. Әйт әле, Асылбикә, бар микән ул дөньяда чын бәхет? Кайда икән ул? Гомеремдә кеше рәнҗетмәдем, кеше әйберенә тимәдем. Мине рәнҗетсәләр, тешемне кысып түздем. Эшемне намус белән башкардым. Нәселебездә булмаганга бит. Мин бит аны начар бул дип үстермәдем. Артык, артык иркәләмәдем дә. Иркәләп утырырга аның вакыты бар идеме соң? Йә, әйт, Асылбикә, нишләп бездән шундый миһербансыз бала туган? Кайда булган минем ялгышым? Әйт, Асылбикә, йә кешегә, әйтегез, кайда булган минем ялгышым? Ай, Маһинур, нәрсә булды сиңа тагын? Маһинур. Алсия, Алсия кызым, карале, кил әле, кара, кара, Маһинур апага әллә нәрсә булды инде тагын. Маһинур апа, нәрсә булды сиңа? Әйдә әле давление. Кай арада шул Мостафаның буяуларын карап килдең әле? И, җитте дә инде үзең. Ярый, чыгыйм инде мин, красавицалар. Кара, кызым, минекеләр килсә эндәшерсең инде, кызым, яме? Әлбәттә, чакырырмын, Маһинур апа, борчылма. Карале, Аксинья кызым, теге 25 нче бүлмәдәге Кәрим бабайның хәле ничек икән соң? Бик яхшы түгел, Асылбикә апа. Кәефе бик юк аның. Нигә кирәк булды инде ул сиңа, Кәрим? Кияүгә чыгарга җыендыңмы әллә? Нигә? Мин әле кияүгә чыгармый түгелмени? Менә киләм әле. Әйе шул, 76-да гына бит әле син. 90-га җиткәч чыгарсың инде. Эй, Маһинур, 76 яшемдә кияүгә чыгам дип хыялланган, Аллам сакласын инде. Шаярып кына әйтәм инде. Күршеләрнең дә хәлләрен белеп чыгыйм әле. О, Исәнмесез? Әйдә, әйдә, түрдән уз, әйдә. Хәлләрегез әйбәтме? Исән-саулар торасызмы? Әйдә, Аллага шөкер. Узам, узам. Туган көнгә чакырырга кердем. Иртәгә минем туган көн. Апагызга 70 яшь тула. О, Әзрәк гөрләтеп алырбыз дигән идем. Җырлашырбыз. Менә бушлай танышып карадык. Әйдә. Саимә ул аякларын табан асларын ничек күрсте? Чакыруыңа рәхмәт инде. И, тфү! Күз тимәсен диген, Маһинур апа. Минем аякларга нәрсә булган? Билиләр бит. Ни? Җен ачуым чыгып кердем әле. Туган көн кәефем бозыла. Нишләдең, нәрсә булды? Әйдә, шул Алсинәне әйтәм инде. Иртә белән кергәндә башым авыртып тора иде. Үлчәгәндә. Тагын бер кат кереп, дәүлиямне үлчәп чыгарсың әле дигән идем. Ярар дип чыгып китте. Керми дә керми. Көтәм, көтәм. Һаман юк, керми дә керми. Аптырагач барып туздырып килдем үзе. Вакыты юк икән. Күрсәтермен мин аңа вакыты юк икән. Акчасын алалар бит, эшләсеннәр. Алар кебек вакытта мин дәүләткә бик күп хезмәт иттем. Карасыннар, алар кебек чакта җир җимертеп эшләп йөрдем. Кайда чакырсалар, шунда бардым. Эшләселәре килмәсә, карамасыннар, эшләмәсеннәр. Эшләдең инде, Сәимә, эшләдең. Кайда гына эшләмәдең инде син. Баласын да таптым, тирләп башын, башын, тирләп пешеп эшкә дә йөгердем. Карасыннар, аларның эшләре карау бит. Ни? Жалоба да язарга күп сорамам. Закон минем яклы. Эй, Саимә, закон дип, алай кеше башыннан йөрмиләр инде. Ния, пенсиянең акчасы күпмедер аларга кала бит, карасыннар. Алсинә бик әйбәт кыз ул. Карыйлар бит инде, карыйлар. Менә карале, өс-башларыгыз чип-чиста, урыннарыгыз ялт иткән. Вакытында кереп уколын кадыйлар, даруын эчерәләр, тәмле итеп ашаталар. Тагын ни кирәк инде безгә? Үз балаларыбыз янына сыймагач, үз балаларыбыз карамагач, нишлик инде? Менә бит синең дә биш балаң бар дисең. Нишләп балалар янында тормыйсың? Балалар диеп. Нәрсә булган минем балаларга? Минем балалар бик акыллы, бик тәртипле. Менә кичә генә шылтыраттылар әле. Аларның үз тормышлары, аларны да борчыйсы килми. Нәрсә дип монда кычкырып утырасың әле, балалар диеп? Синең дә бар бит балаң. Нигә син дә балаң янында тормыйсың, а? О, бу Сәимә бигрәк каты тавышын чыгарды. Колакларны яра бит инде. Тукта инде, Сәимә. Ал синең дә күп бирә торган түгел инде. Көн-төн чабып йөри бит. Утырып торырга вакыты бар микән соң аның? Язмыйбыз да. Кирәк икән, без аны яклап та чыгарбыз әле. Син дә тынычлан. Закон белмисез, закон белән эш итәргә кирәк. Тиешле әйберне төбе тамыры белән тартып алырга кирәк. Әй, нәрсә сезнең белән сүз куертып торам, юләр. Шул Алсинәгә управа тапмасаң, исемем Саймә булмасын. Киттем. Ой, Сәлимә, синең кебекләрне кияүгә бирердәй дип кенә җиртәләр инде. Кайсы хаты ташып торган мендәргә куярга инде? Чыкмас син. Чыга. Менә достойный бер ир генә килсен. Бүген китәм, сезнең белән талашып ятаммы? Әйе, менә бетерү килгән иде. Өч хат килде. Затлы бабайлардан. Алып кереп күрсәтәемме? Ай, күрсәт әле, күрсәт. Хәзер. Берәрсе хатынга аптырап ята торган балалардыр инде. Моңа эләксә. Менә, менә, хәләле. Менә, менә карагыз, өч хат күрдегезме? Берсеннән берсе затлы бабай. Но беренчесе, менә, тыңлагыз инде, беренчесе, гомумән дә миңа кандидат түгел. Чөнки мин мин аңа гомеремдә дә кияүгә чыкмыйча. Укыйммы соң? Укы, укы, әйдә. Андый ирләр миңа кирәк түгел. Мондый ирләр. Исәнмесез? Исәнмесез? Так, так, монысы кирәкми. Ә, менә, менә. Ханым, мин өйләнмәгән, ир законлы өйләнмәгән. Ә болай мине хатын-кыз бик ярата. Эшкә бик оста мин, тракторны күз йомып җыям, тәмәке тартам, аракы эчәм, эчсәм тавышланам. Пенсия акчасы беткәч, туктыйм. Анысы яхшы гадәт. Мине авызлыклап, тәртә арасына кертүче бәлки сез булырсыз дигән. Ничек дигән? Тәртә арасына кертергә дигәнне? Соң моны ләхет тактасына гына саласы калган иде. Бөтерелеш шул гына төзәтә. Эй, мескен, моңа гына хатын эләкмәгән инде. Бәлки икенче тормыш булыр иде. Кит әле гомер булмаганны, бу яшь чагында я сайланган инде, я бик саран булган, я горур, үзен әллә кемгә куеп йөргән инде. Моңа гомеремдә дә кияүгә чыкмыйм. Икенчесен дә укып күрсәтимме соң? Әйдә, әйдә, әйдә. Менә берсеннән берсе затлы ирләр. Так, исәнмесез, аппагым. Бабаң шикәр телле. Шәп маташтыра бу. Ерак Чистай калаларыннан ялкынлы кайнар сәламнәремне кабул итеп алыгыз дигән. Ярар. Калганнары укырмын. Нишләп әйдә укы инде. Укырга кушасың. Ә, менә сак кирәк җире хәзер. Мин авыл җирендә яшәп ятам. 82 яшемдә. Әбием үлде, үземә генә күңелсез, иптәш кирәк дигән. Мин биш вакыт намазны калдырмыйча укып баручы карт. Диндә булсагыз яхшы булыр иде дигән. Булмасагыз да зыян юк, үзем өйрәтермен дигән. Менә, вәт, күрдегезме сез? Нинди затлы бабай. Бабай күрсәң, бу бабай бик шәп инде, ә? Эчми, тартмый, намазын да укый. Бисмилланы әйтеп битен дә сыптыра. Сыптырмый торсын әле, яме? Син мине күз алдыңа китерәсеңме? Менә мондый озын күлмәк киеп, башка яулык бәйләп. Юк, юк, наныкаем, миңа иртә әле. Мин намазга басырга җыенмыймын. монысында? Укып тормам дигәне нинди соң? Бик озак, озын итеп язган. Укый-укый сукыр була язды. Укы, без ашыкмыйбыз. Ну, ярар, сорагач укыйм инде. Менә ничек итеп язган. Әле. Ай, менә затлы бабайлар. Так. Менә монда бик кызыклы бер җөмләсе генә бар. Кыскасы, моның 7 үгезе, 5 сыеры, 3 аты, 40 сарыгы, тавыгы, тагын, тагын менә төзеп киткән әллә нинди кошлары бар, укып тормыймын. 3 эте бар, сөт эчеп, каймак кына ашап ятасың, кайт әйләнгән. Әстәгъфирулла, тәүбә. Гомеремдә каймак ашамасам да, сөт эчмәсәм дә, күрмәсәм дә, ул тамаша хезмәткә кайтмыймын. Аннан тирес арасына чыга алмыйча егылып үләрсең, Аллам сакласын. Саимә, сиңа кем кирәк соң? Тегесе мондый, монысы тегендей дисең. Булган бит инде. Эшли рәхәтләнеп, иләк сәламәт. Менә дигән. Эй, миңа 70, аңа 65, шул яшендә, булганына шөкер итмичә, тирес арасыннан чыкмыйча ятаммы мин? Эй, юк, аңа бит хатын кирәкми, батрак кирәк. Юк, минем тирес арасына керергә бетми сәламәтлегем юк, наныйларым. Ярар, хуш инде. Алайса сиңа нинди ир-ат кирәк инде? Менә тыңлагыз. Ул миннән 10 яшькә зур, яшьрәк булырга тиеш. Балта остасы булырга тиеш. Лучше рукастый. Аның пенсиясе күп булырга тиеш. Бер бүлмәле квартирасы булырга тиеш. Уютный гына, матур гына. Җитә безгә. Залы, кухнясы. Аны бит җыештырырга да кирәк. Мин бит җыештырырга яратмыймын. Бен никадәр кечкенә, никадәр әйбәт, шул хәтле җитә. Ә өч бүлмәле квартира булса нишләрсең? Сиңа сатам. Сиңа сатам. Авылда булмасын, шәһәрдә булсын. Монысы нигә инде тагын? Ә, мин авыл мужикларын яратмыйм. Авыл мужиклары болар дырка булалар. Картайгач кан тарта, җир тарта, авылга кайтасы килә ди башлыйлар. Мин гомумән авылны яратмыймын. Шәһәрне генә яратам. Менә күз алдыгызга китерегез. Менә тыңлагыз. Иртәнге чәйне бабай белән чәй эчеп алганнан соң, култыклашып, күрше өй кырыендагы паркка һава суларга чыгып китәбез. Менә шулай. Аннан кайтышлый, кибеткә кереп, 2 бәрәңге, бер кишер, бер суган, ярты батон җитә. Аннан сөт алабыз, әз колбаса тәмле генә, и әз генә конфет кайтып ашарга пешерә. Кстати, ул пешерә, мин пешермимен. Ир-атлар аны тәмле пешерәләр, пешерсеннәр. Мин вообще пешер, лучше пешерергә яратам. Аннан соң телевизор карыйбыз, утырып, аннан матбугат белән танышабыз. Эй, җир дип бик арзанланса, җир дип нитсә, дача сатып алыр. Саимә, монысының балалары бармы соң? Нежелательно. Балалар кирәкми, алар минем өчен мәшәкать, аларны ашатырга кирәк, озатырга кирәк, каршы алырга кирәк. Ул бит минем өчен мәшәкать. Кирәк түгел. Хәлләрен беләсе килсәләр, телефоннан шылтыратып белерләр. Бик сагынсалар, үзләренә китеп кунак итәрләр. Мин сагынмыйм, торып күпме кирәк торасы килгәнче. Аннан соң минем достойный ирем барлык булды инде бу Сәймә. Үзгәрмәсә үзгәрмәс икән кеше. Усаллана гына төшкән. Әле яшь тә бит әле ул, энергиясе ташып тора, монда килер дә түгел бит әле ул. Эй, менә шул гомер буе закон дия-дия хөкүмәтне салып ятты инде ул Сәймә. Биш бала тапты, бишесе дә биш атадан. Кияүгә дә чыкмады, ирсез дә тормады. Эшкә барса кеше белән талашты. Эшкә чакырмаса атаң биш бала дип таң тулады. Аннары аракы белән дә дус иде ул. Балаларны белмәй карамады ул. Эчсә, тавышланып шул балаларны куып чыгара ди. Мескен балалар кайсы кая таралып, үзләрен, үз көннәрен үзләре күрделәр инде мескенкәйләр. Ул биш баланың өчесе генә исән була ахрысы. Шылтыратмыйлар. Килгәннәрен дә күргәнем юк. Менә хәзер менә монда тавыш куптарып йөри инде, кеше башын ашый. Эшләдем дигән була. Тирләп пешеп чалып йөрдем дигән була. Эй, кеше белми дип уйлый микән соң? Юньсез булган икән. Соң мин әйтәм, балаларым бар дип, ник монда ятасы? Балаларга әзер пенсия белән булышса, күпмедер анда балаларны караштырса, балаларга булыша алу үзе бәхет бит ул. Эй, менә минем кызым исән булса, аңа күпмедер ярдәм итеп, янында гына торыр идем димен. Юк, карт көнемдә балаларны карамыйм, үзләрен үзләре карасыннар ди, миңа булышучы булмады ди. Эй, Алла, сабырлыклар бир. Эй. Менә сезгә тагын бер ясалма санап килдем. Танышыгыз, урнашыгыз, кадерле апа. Менә бу сезнең урыныгызны. Кирәк булса, әйберегез булса чакырыгыз. Бүлмәбездә ниндидер ис бар. Дару исе димме? Белеп торыгыз, миндә аллергия була башлыйм. Ишекне әзрәк ачып җилләтергә кирәк. Картлык исе бит ул. Җилләтеп кенә бетмәс. Тукта инде, тукта. Хакы авырый бит инде. Кара бит. Бүлмәгездә караңгы кебек. Шушы бүлмәдә ишәү утырабыз инде. Да, Кадрия, бу көннәрне дә күрәсең бар икән бит. Заманында кем идем бит мин, ә, кем идем бит мин заманында. Әле синең белән юньләп танышмадык та бит әле. Соң кергәндә бигрәк җилләр уйнатып сквознякларны кереп бит. Ачуланмагыз инде мине. Исемем минем Кадрия. Просто кыскача гына Катя дисәгез дә ярый. Нинди инде Катя ул? Матур итеп исем биргән Кадрия дип. Рәхәтләнеп әйткәндә, тавыш кычкырып ичмаса әйтәбез инде без аны Кадрия дип. Эй, югалып калдым бит әле мин. Менә минем белән дә шулай булыр диеп башыма да китергәнем булмады. Эй, нишлисең инде? Яшь чагында җир җимертеп эшләп йөрисең. Картлык килер дип тыелмай бит. Әйе. Әгәр дә миңа кибет директоры булып эшләгән, начальник хатыны булган, кадер-хөрмәттә генә торган, йомшакта гына йоклаган Кадрия Максутовнага менә картлык көнендә шушы картлар йортында буласың дисәләр, билләһи менә кычкырып көлгән булыр идем. Соң мин бит монда тормышлар барып чыкмаган неудачниклар гына тора дип торам. Һей, алай түгел икән шул. Кара, Кадрия, балаларың бармы соң синең? Булды. Бер кызыбыз Америкага кияүгә чыгып китте. Соң кызың булгач, нишләп әле син монда эләктең соң? Эй, алып сау. Эй, бик иркә итеп үстердем кызыбызны. Үзем кибет директоры булгач, кесә тулы акча, әтәсе начальник, нәрсә ашыйсы килсә шуны ашады. Нәрсә киясе килсә шуны киде. Акчаны инде әйткән дә юк. Тәүфыйклы итеп үстермәгәнбез. Америкага китеп, кияүгә чыгам дигәч, мәңге ризалыгым юк дидем. Һей, кыз бала, тыңлап торамысың? Шул Америкага китеп, кияүгә чыгып китте. Ике ул үстерәләр. Минем белән аралашмый. Бик каты үпкәләгән булып чыкты. Ирең бармы соң? Юк. Яшь хатынга иярдә чыгып китте. Туктай, нинди дип ашалмамыймы соң? Үзең кибет директоры дигән буласың. Каясы синең байлыгың? Эй, бөтен мал-мөлкәт ирем исемендә иде. Нәрсә инде ул байлык? Байлык дигән торам буласы шунда. Миңа ике катлы коттедж, машина, гараж эләкте. Калганнары инде иремә дип сөйләштек. Санаторийларга йөрергә бик ярата идем. Шул санаториянең берсендә янгын чыгып, ике катлы коттедж да, машина да, гараж да янып беткән. Әллә инде ут төрткәннәр, кем белсен, менә шулай итеп мин урамда калдым. Булган акчаларыма кеше квартираларында торып тордым. Акчам беткәч, ирем әзрәк шунда булышып торды акчалата. Шуннан инде анысы да бетте. Шулай итеп мин урамда калдым, йөрдем, йөрдем дә. Кызым да инде мама сама выкручивайся дигән булды. Эй, шул вакытта елаганнарым, ул вакытта елаганнарым. Эй, ә туган тумачаларым балалары Казанда чакта бездә тордылар. Аларга акчалатта дисеңме, киемләттә дисеңме, ашулатта дисеңме, гел булышып тордык. Бер көнне ызган киткән идем, миңа әзрәк булышмассызмы диеп. Эй, үзебезнең эшләгән, үзебезгә җитми диләр. Менә сиңа мә. Эй, җитмәсә шушы аякларыма да операция ясаттым бит. Менә акчаларым беткәч, шушы картлар йортына эләктем. Нишләмәк кирәк инде, нишләмәк кирәк. Әйдәгез әле әкиятләр. Чәйләрегез суынып бетә инде. Менә миңа килгән сиңа килгәннәр. Авыз итегез әле, бик тәмле ул бит. Ал әле, ал Кадрия, ал. Мичтән чыккан кебек йомшак шул, ай-яй. Тәмле. Кадрияләр, әйдә. Күп яхшылык эшләдең дигән буласың бит инде. Үзең эшләгән яхшылыкларың үзеңә мең белән кайтыр әле алар. Искиткеч хайван икән. Әтисе дә бер вәхши иде бит аның. Эй, әни, әни, салатта бер 50 грамм. Кызым, җитәр инде. Әни, йөрәгемнең януларына, җанымның януларына түзәр хәлләр юк бит, әни. Әни, сал бер тагы 50 грамм. Эй, әни, тагын синең кырыеңда бер генә торам да, кайтып китәм, яме. Эй, әни, кесәмдә бер тиен акчам юк. Яшисем дә килми, әни, минем. Яшь туйдым мин бу дөньядан. Яшәсәм дә бары тик әле балаларым хакына гына яшим. Юк, әни, яшәмим мин. Мин бары тик җан гына асрыйм. И, кызым, акча бирсәм, эчеп бетерерсең дип уйлыймы? Эй, әни, тагы синең кырыеңда гына бер-ике генә азрак торсам. Менә, кызым, азрак акча бирәм инде. Син, кызым, эчмә инде. Балаларга берәр тәмле әйбер ал. Өсләренә кирәктер. Алам, әни, алам, алам. Эчмә, кызым. Валлаһи дип әйтәм, менә бүтән бер грамм да эчмим, әни. Алам. Олы малаемның аяк киеме тузган. Аяк киеме алам, әни. Юк менә, әни. Эчмә, кызым, эчмә инде, кызым. Бер грамм да эчмим, әни. Эчмим, әни. Сүз бирәм сиңа. Тагы бераз гына синең кырыеңда торам да, мин кайтып китәм. Эй, кызым. Ярар, әни, кайтып китмим инде, яме. Ой, кызым, тукта әле, кызым, тукта. Тукта, кызым. Утыр әле монда, утыр. Утыр. Ят бәләкәй генә, кызым, ят. Менә шунда ятып тор. Бераз гына ял иткәчтен, аннан кайтырсың, яме? Ят, кызым, ят. Эй, балам, эй, балакаем минем. Эй, әни, башыннан бер генә сыйпасаң. Ул бит мине бер атна, ул бит мине өйдән куып чыгарды, мин өйдән хәзер бер атна, әни, өйдән өйгә дә кайтып кергәнем юк. Эй, балам, бәхеткәем минем. Балакаем. Түбәдәге баланы кисмә, ярамас балам, язмышыңа кагылмасын, баланың ачысы, балам, балакаем, балан ачы, ашама бер өзеп, ачы баланның тәмнәре гомергә калыр сеңеп, балакаем, балан ачы, ашама бер өзеп, ачы баланың тәмнәре гомергә калыр сеңеп. Сөйләшеп тә карадыгыз шул Мостафа белән. Авызны авызга куеп чикердәштегез генә бит, ә? Соң буяулар кирәк бит, буяулар. Белмим, белмим. Буяу кирәк булдымы? Әллә башка нәрсә кирәк булдымы? Соң бит инде рәсем конкурсына җиңәсе бар. Соң бит Мостафа чикердәшмәсәң бирми бит ул, бетте. Саран бит ул Мостафа. Эй, менә мин яшь чакта рәсемне бик матур итеп ясый идем. Кибеттә эшләгәндә бөтен кибетнең стеналарын үзем ясаган рәсем белән бизәп идем. Ни, болай булгач, бер кило апельсин безнеке инде. Алай рәсем ясарга осталыгың булгач, хәзергә син рәсем ясарсың. Ата безгә Асылбикә барыбер риза булмас. Әйе. Кара әле, Асылбикә, чигәсен дә чигәсең. Ялан утырасың бармы әллә? Ошамыймы әллә? Ошый, бик матур. Эй, бала чак искә төште. Әнием бик матур итеп чигә иде. Яндылар шул. Эй, кара кошлар. Эй, карагыз әле нинди матур. Ә монда нәрсә чигәсең? Монда да кара кошлар. Әллә бу күзлекне киеп карыйм әле. Балалары галәмәт өч бала чиккән. Дүртенчесе дә булырга тиеш әле аның. Дүртенчесенең койрыгы гына әле. Чигеп бетерәсе бар шуны. Чигәсен дә чигәсең, эй матур. Нигә бу хәтле бәби чигәсең? Җитмәгәнме ике акыш бәбие генә? Юк, күп булсын, дүртәү булсын. Хәзер бит яшьләр бер-ике бала гына табалар да, шуны үчекләп кенә үстереп яталар. Әйе. Асылбикә апа, Ал, кызым, дәү калмасын ул үлчисенең. Сине эзлиләр. Сине таптылар. Кем? Кем эзләсен мине? Минем эзләрлек кешем юк бит ал сине. Кем эзли мине? Тукта, тынычлан әле. Кызың бар идеме? Кызың диде. Кызым, кызым бар иде дә, юк иде дә кебек. Үлде бит ул. Әллә кайчан. Юк, юк. Шаярасыңмы әллә ул сине? Ой, усал шаярасың. Тукта әле, Асылбикә апа. Нишләп шаярыйм ди? Асылбикә, тынычлан әле, тынычлан әле, тукта әле, су бирим әле, Асылбикә. Анда бер апа килгән. Асылбикә Ахметованы эзлим ди. Кайда дип сорагач, монда дип җибәргәннәр аны. Монда? Әйе. Монда? Әйе, үлде бит ул. Әллә кайчан үлде бит ул. Тугач та үлде, 50 ел элек бит инде. Үлгән кеше кире кайтармы соң, Махинур? Юк, юк, ышанмыйм, бу мөмкин хәл түгел бу, юк. Тынычлан әле, тынычлан. Борчылма әле, Асылбикә. Эй, Асылбикә. Менә бу даруны йотып җибәр әле, Асылбикә апа. Тынычлан. Файдасы юк иде. Монда ул йөреп тә белмәс белән. Әллә чакырыймы соң? Әйе. Монда үлде бит ул, үлде бит ул. Мин бит аны үз кулларым белән иремә тапшырдым. Ә ул аны зиратка кайтып күмде. Аның бит кабере дә бар. Кемне күмдек соң алайса без? Асылбикә апа, тынычлан әле, тынычлан. Әллә үзең чакырыймы соң? Сөйләшерсез. Әллә минем дә улым исән микән? Менә бит, ничә елдан соң кайталар. Тынычлан, Асылбикә апа. Барысы да яхшы булыр. Хәзер чакырам үзен монда. Шуның өстенә аңа бик авыр операция ясыйлар, әни. Һәм башка баланы таба алмаячак әйтәләр. Ә монда син, әни, син! Ә сиңа баланы имезергә китермиләр, әни. Бала авыру, хәле юк диләр, әни. Һәм сине, мине, мине синнән аералар, әни. Шулай булды шул, кызым. Мин бит күпме сорасам да, миңа баланы күрсәтмәделәр. Икенче көнне кереп әйттеләр, сезнең балагыз үлде диеп. Кызым, син боларны каян белдең соң? Больницадан чыккач та алар Новосибирь шәһәреннән әнине бер туган апаларына күчеп китәләр. Минем әти дә врач бит, әни. Ә менә өч ел элек мине карап үстергән әни гүр иясе булды. Ә үләр алдыннан ул миңа шушы кайгылы, хәсрәтле серен чиште, әни. Ул миңа сине табып, синнән гафу үтенеп соравымны сорады, әни. Гафу итәргә? Бик кызык соң бу дөнья. Соң минем дә бүтән балаларым булмады бит. Әти йөрәгемнән үлеп китте. Бүтән кияүгә чыкмадым. Ирсез бала табарга да җан җитмәде. Шул икегезнең каберен гомер буе карап яттым инде. Ичмасам, йөрәгем дә сизмәде бит, кызым. Төшләремә генә бер матур кыз бала керә иде. Соң бит аны шул үлгән кызым дип юандым. Ул төшләремә кергән балам син булгансың бит икән, кызым. Исемеңне дә сорарга онытып торам. Чулпан минем исемем, әни. Чулпан минем исемем. Чулпан йолдызы мин, әни. Чулпан. Бигрәк матур исем кушканнар. Ә без теге балага Гайшә дип исем куштык. Миңлегайшә. Кияүдә Кияүдә, әни. Ирем минем төзелештә прораб булып эшли. Дүрт балабыз бар. Бик матурлар, әни, бик акыллылар алар барысы да. Сөбханалла. Утырган идем чигеп-чигеп, киткән булмаган икән. И кызым, менә күрдегезме, чын күңелдән Аллага ышанырга кирәк икән, чын күңелдән сорый белергә кирәк икән. Кызым, менә бу пар кош, аккошлар сез буласыз инде. Бигрәкләр дә матур, әни. Карале, бигрәкләр дә матур итеп чиккәнсең, әни. Асылбикә, шуның кырыена тагын бер карт аккош та чигеп куй инде. Тәртипкә тулы булсын. Әни, мин директор белән сөйләштем. Документлар әзер булу белән, без сине моннан алып китәбез. Сиңа дигән бүлмәне дә әзерләп куйдык инде. Балалар да бик нык сөенделәр. Кызым, өшисе килми бит минем. Кияү ни дип әйтә тагын? И әни, минем ирем бик әйбәт кеше. Киявең синең акыллы, әни. Менә монда сине алырга да килде ул. Урамда көтеп калды. Ә аякларың, әни, бик нык сыздылармы, әни? Аякларның көче юк, кызым. Врачлар әйтәләр инде, күбрәк җиргә кирәк апа дигән баланы. Эй, кеше борчыйсы килми. Менә шуның белән мин кирәк җиргә килсәм, барам да киләм, ичмасам. Чулпан кызым, әни коляскада җитештерми әле. Коляскада төшсә, бу бөтенләй йөгереп кенә йөри. Мин әнкәемне төшемдә күрдем. Кайтармы дип көтеп торырсың. Әй, чакыралар инде, чакыралар. Әле бу килгәндә елай-елай чакырды сеңлем. Апа, әйдә кил, бездә генә тор, ди. Өебез бик зур, балалар да китте, ди. Бала-чага тавышыннан курыксам дип әйтә инде. Куркаммы соң? Урын җирендә ятып, кешегә бәла булырмын дип куркам. Ничектер монда ияләштем дә инде. Менә син киткәчтен, күңелем кузгалды. Чакырмый булмас, Рафик. Чакырырмын, чакырырмын, рәхмәт. Риза бул инде. Тыңлап, тыңлап торам да сезне. Ник хәзер мине бер үземне генә калдырмакчы буласызмыни? Тукта әле, Кадрия, син нәрсә? Менә күрерсең, сине алмага да килерләр. Простой бит мин. Минем аякларым җиңел. Асылбикә, син юлда очратсаң, юлларыбыз гел уңай дип әйтәләр иде миңа. Килерләр, килерләр, сине алмага да килерләр. Амин, шулай булсын инде. Амин, шулай булсын. Рәхмәт, Асылбикә. Асылбикә, син киткәндә Кәрим янына кереп чыгыйм, яме? Анда сине озатырга да чыкканнар, карале, тезелеп басканнар. Асылбикә, хуш инде, хуш. Асылбикә, сау бул. Апа дигән ризалык. Юк инде, просто Асылбикә. Ярар, кызым. Бу Асылбикә апа. Кызым, сиңа рәхмәт, сиңа да безгә рәхмәт. Бик әйбәт булдың инде. Юк, юк, әйберләрне Маһинур җыйды. Минем әйберем күп түгел бит. Кара, кызым, кияүгә чыкканда мине чакырырга онытма, яме? Килермен. Яхшы, Асылбикә апа, чакырырмын. Ярар, әни, документлар әзер. Без китәбез инде. Хушыгыз, апалар, сау булыгыз. Красавица. Әйбәт кызлар, сау булыгыз, апалар. Сау булыгыз. Әй, Асылбикә бездән китте. Әйе, күңелсез калды әле. Күңелсез шул. Кадрия апа, синең аякларың ничек соң? Эй, Асинәкәем, рәхмәт. Ул уколларыгыз бик килеште аякларым. Аллага шөкер, кыйммәтләнде бит. Рәхмәт, балам, рәхмәт. Маһинур апа, син ничек? Әйбәт кенәме? Әйбәт кенә, кызым. Күңелсез генә. Бәрбинең үлчәмме соң? Тынычмы? Булды. Кирәкми, кызым. Үлчәмә, кирәкми. Кадрия, синең телефоның шалтырый бугай. Абу!